Сираттағы құтлау хаты Сәрия Ахматуллағыды Сүлеймановыға юллана. Қадірлі сәйбі Сәрия Ахматуллағыды Сүлеймановының көркәм ғүмір байрамы менен ысын көңілден құтлап, ең изге, яқты, матур тілектері бізді юллайбыды. Қадірлі кіші бізді 1962 елдің 12 февралінде Архангель районының Азау ауылында туған. Мәктәпті тамамлағас Михайловка ауылы һөнәри училищеһына укырга инә. Алексеевский совхозында эш башлай. 1985 елда кияүгә сыгып матур тормыш корып ибәрәләр. Рита һәм Арина исемле кызларга гомер бирәләр. Эшендә ләүден ихтирам итәләр. Айдар, Эмиль һәм Динар исемле ияндәренә хөкемле өләсәй. Кадерле без һине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Һиңа ныклы һаулык, зур бәхет һәм мөхәббәт теләйбез. Киләсәктә лә тормышка ян биреп, һөекле атайыбыз менән озак елдар хуклангыз пар булып, ак бәхеттәргә генә төренеп яшәгез. Байрамыгыз мөбарәк, эшләрегез уң, дөньягыз түңәрәк булһын. Дөнья мәшәкатен еңә килдең, бирешмәнең 40 елдәргә, тырышлыгың, эшкә ихласлыгың хүрелмәһен гомергә. Безнең өчен мәңге кадерле һин, Ходай кушһын бергә яшәргә. Йөр йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Әсәй, күк йөзендәге кояш кебек һин безнең тормышыбызны яктыртучы һәм йылытучы кешебез. Кадерле безнең ныклы сәламәтлектә туган йортыбызга ян биреп, дуслар, тугандар ихтирамында, без балаларың игелегендә, изгелегендә исән имен озак яшәүеңне теләйбез. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен үтер юлыбызга үрнәк һин. Сабырһың да, олы янлыһың да безнең өчен һәр сак кәрәк һин. Рәхмәт әсәй барһы өчендә, без бәхетле һинең яныңда. Яшә мәңге кадер хөрмәттә тормыш тик һин булганга. Иң изге теләктәр менән кызың Рина, кияүең Илшат, ияның Айдар, кызың Рита һәм ияндәрең Эмиль менән Динар. Рәхәт яшәр мәле